71.599 сумга пожар гидранты янына ящик коюлду һәм пожарный колонка алынды. 200 метр рукав белән комплектлаштырылды. Березнәк авылы клубына пәрдәләр тектерергә 296.100 сум акча тотылды. Һәм инде шулай ук Березнәк авыл клубына спорт җиһазлары алу өчен 148.172 сум 80 тиен акча тотылды. Бу сумма иченә 24.225 сумга өстәл теннисы алынды. 18.532 сум 67 тиенгә күчмә музыкаль үзәк һәм микрофон алынды. Бу инде 5.415 сумга бильярд өстәле алынды. Кавымышлы авылының зиратының кыймасын капкасын яңарту, шүплек орынын күчереп салу өчен 75.000 сум акча тотылды. Һәм Ленин урамындагы корган һәм куркыныч тудырган зур агачларны кесү өчен 184.927 сум акча тотылды. Кавымышлы авылы клубына җиһазлар алу өчен 120.110 сум акча тотылды. Монда инде бу сумма өстәл теннисы алдык. Яшьләр инде бик сорагач һәм инде музыкаль үзәк алдык 34.646 сумга. Һәм инде генератор алдык 5 киловаттлы. Бу инде 30 киловатта сабантуйлар уздырганда кирәк инде. Һәм инде 11.240 сумга чемпион пышкысы алдык. 2023 елда хуҗалык 461.403 миллионлык продукция җитештереп сатты. Бер кешегә исәпләгәндә 2.880.000 тәшкил итә һәм 1 гектар сөрелү җире 45.000 сум тәшкил итә. Хуҗалыкка 2023 елда барлыгы 64 миллион чиста керем керде. Рентабельность 20%. Һәр тармакка килгәндә süt satудан хуҗалыкка керде 270 миллион акча. Бу süt бәясе түбән булу сәбәпле 2022 елда чагыштырганда 26 миллион 390 миллион кимерәк. Хуҗалыкта барлыгы 4580 баш тәрлек бар. Шуның иченнән 1520 савым сыер. Шуның 780 сыер бүгенге көндә туры килә Березнәк җирлегенә. Авыл территорияларын комплексы үстерү программасы буенча 442 миллион сумнан ортык эш башкарылган. 80-ге 20 программасы буенча 12 йорт төзелде. Балыклы авылның комплексы төзекләндерү, Пчеловод һәм Шура авылларында су белән тәэмин итү челтәрләре төзү, Нырья авылында төзекләндерү эшләре башкарылды. Отчет чорында Едегәр Бойлангар Күкше Үрәсбаш авыл клубында капиталь ремонт ясалды. Камышлы авылында Беләсин авыл клубы төзелде. Район музеенда ремонт реставрация эшләре башкарылган. Авыл территорияларын комплексы үстерү программасы буенча Шура авылының мәдәният йорты капиталь ремонтланды. Үлем структурасына беренче урында кан әйләнеш системасы авырулары, икенче урында онкология авыру, өченче урында тышкы сәбәпләр.